Раббы Юнуска икенче мәртәбә сүзен ирештирде. Ниневәгә юл ал. Шул бийек шәһәргә барып, мин кушканча халкын кисәт. Юнус Раббының сүзен үтәп Ниневәгә китте. Ниневә шундый бийек бер шәһәр иде ки, аны карап чыгу өчен 3 көн вакыт кирәк иде. Беренче көнне Юнус шәһәр буйлап йөреп халыкны үгетләде. 40 көннән соң Ниневә җимереләчәк диде. Ниневәлеләр Аллаһы сүзенә ышандылар һәм олысыннан кичесенә кадәр уразага керделәр. Тәүбәгә килгәннәрен күрсәтеп, тупас тукымага төренделәр. Ниневә патшасына бу хәбәр килеп ирешкәч, ул тәхетеннән торып, өстеннән патша киемнәрен салды да, тупас тукымага төренеп, көл өстенә утырды. Шуннан соң патша Ниневәдә түбәндәге фарманны игълан итте. Патша һәм аның түрәләренең буйрыгы нигезендә кешеләргә дә, хайваннарга да, сыермы, сарыкмы, ашарга эчәргә рөхсәт ителми. Бөтен кеше һәм хайван тупас тукыма ябынсын. Һәр кайсы чын күңелдән Аллаһыга ялварсын, явызлык һәм җәбер кылудан ваз кичсен. Кем белә, бәлки әле Аллаһы күңеле йомшарып, уеннан кайтыр, ачуланудан туктар һәм безне һәлак итмәс. Аллаһы аларның гамәлләрен, явызлык кылудан туктауларын күргәч, халыкны кызганды һәм алар өстенә җибәрергә вәгъдә иткән бәла казасын җибәрми калды.